Халкыбыз тарихында хәйриячелек, мәчет мәдрәсәләр төзүгә ярдәм итү гасырлар белән исәпләнгән күркәм гадәт. Дини вазгыятьтә үзгәрешләр чорында да динебез язмышына битараф булмаган иганәчеләр барлыкка килде. Шуларның берсе Ильяс Гыймадов белән Мөршидә Җихан аралашты. Девизы сүздән эшкә, сөйләдең икән эшләргә кирәк. Минем әти әйтәдер, әкрен генә атлап, еракка барырга дип, шуңа күрә әкрен генә атлап барабыз. Аллаһка шөкер, бүгенге көндә социаль проектлар өстендә эшлибез. Ильяс Гыймадов җитәкләгән ширкәт тарафынан дистәгә якын иман йорты төзелде яисә матди ярдәм күрсәтелде. Алар арасында Богородское авылында бердән-бер гыйбадәт йорты Сәфәр мәчете дә бар. Шулай ук Питрәч районының Яңа Шигали авылында Габдрахман ибн Гауф дип исемләнгән иман йорты калкып чыкты. Баш калабыз Казанның авиатөзелеш районындагы Годовиков һәм Симонов урамнары чатында Рәхмәтулла мәчете ачылды. Бөтен эшли торган изгелекләр, эшли торган эшләр, алар беренче чиратта Аллаһ ризалыгы өчен эшләнә. Шуңа күрә алар турында бик күп сөйләсәк, бик күп күрсәтсәк, ниндидер масаючанлык килеп чыгарга мөмкин, ният үзгәреп китергә мөмкин. Шушы араларда Ильяс журналистлар белән аралашып, шәхси бренд булдыру тәҗрибәсе белән уртаклашты. Әлегә Казан янында урамнары татар ханнары исемнәре белән аталган бистә төзи. Тиздән шәхси брендны куәтләп, бизнеска багышланган китап та бастырырга җыена. Татар телендә мондый китапның чыкканы юк иде әле. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.